Когда меня затопило, а затопило серьезно, и вода уже стала заходить в дом, Алик Игнатьевның үйін былтыр су баса. Йорт диварлары бойлап ярыклар барлыкка килә. Шуннан соң ул үз акчасына йортын күтәрергә була. и засыпал участок, и привез 30 КАМАЗов земли. Участокка 32 машинасы туфрак, вакташ, кирпич ташыттым. Тик хәзер мин утраудагы кебек яшим. Су йорт тирәсендә, алда да су, артта да су. Күршеләремне дә басты хәзер. Менә мисал өчен Янтарный урамындагы 24нче йорт кич аның нигезенә дә менә шушылай су төшә. Йортны бөтен бистә белән коткарып калырга тырышканнар, моның өчен хәтта йорт тирәли менә шушындый шиктә тезелә. Туфрак ташырга, тракторда чакыртырга туры килгән. Нас топит вода, талые воды. Бистәгә күченүләренә бер генә ел. К нам вода поступает с половины поселка с этой стороны. Безнең игә таба су менә бу яктан да ярты бистәнеке агып төшә, икенче яктагысы да монда агып төшә. Төнне уздырдык инде. Көне тыны су суырта торган насос эшләп тора. Монда шундый җирләр бар. Яз көне мәсәлән, яңгыр яуганда, кар эрегәндә сулар тора. Һәм су бер кайда китә алмый. Без аның белән бер нәрсә дә ясый алмыйбыз. Безнең су һәр вакытта көтмәгәндә килеп чыга. Быел кар күп булу проблеманы кискенләштерә диләр Лаеш районының Тургай бистәсендә. Монда да дистәләп йорт суда утыра. Су ни өчен баса? Чөнки кырлар безнең югарырак поселокка караганда урнашкан. Һәм кырлардагы бөтен су безнең поселокка килә. Шуңа күрә бердән-бер юл хәзерге вакытта бер унлаган не су басып утыра. Татарстанда язгы ташуның беренче билгеләре бар инде. Бу хакта халык социаль шелтерләрдә яза. Менә Апас районы. Су басамы дәвәне? Су басамы хәзер? Баса шул. Ник бакчага кирде, бакчага бүлеп куйдым инде. Монысы Түбән Кама районының Түбән Чаллы авылы. Су баса безне. Гаражларга да керә, ишегалдан чыгып китте. Бакчаларга керә хәбетнәй. Казанда су басучы трак пунктлар арасында башкаланың 15ләп бистәсенә шундый куркыныч яный. Согласно плану противопаводковых мероприятий. Су басмасын өчен шәһәрдә юл һәм тротуарлардан 830 тонна кар чыгарылды. Агым су тоткарлыксыз ага алсын өчен күпер аслары шыбык-шабык һәм чүп-чардан чистартылды. Әлеге чаралар хәлне бераз җиңеләйтсә дә, соңгы 10 көндә Казанда 114 гариза килгән. Ишек алды бас һәм юлны су баскан. Бигрәк тә яңа салмачы кебек шәхси төзүче оешмага караган участокларда. Аларда яңгыр суларын агызучы кыюлар гомумән юк. Рәни Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.